Тәүлекнең хәерле сәгатендә кайнар ялкынлы сәламнар юллыйм мин Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның алып баручысы Роза Хайруллина. Хөрмәтле минем тамашачыларым, бүгенге безнең репортажыбыз аеруча ямьле, күңелле һәм бик тә моңлы булачак. Хөрмәтле минем тамашачыларым, мин сезгә сер итеп кенә әйтәм, бүген мин аеруча дулкынланам. Чөнки Зифа апаны мин балачактан үземдә шәхсән бик нык яратып, хөрмәт итеп, аның сөйләменнән бик күп энергетика, дәрт, көч алып эшли идем һәм яши идем. Менә ниһаять, шундый бәхет татыды миңа. Үземнең яраткан, якын, кадерле, хөрмәт иткән, үрнәк алган шәхесемнән бүген мин Алла бирсә сораулар алып, аның алдында бәләкәй генә имтихан тотачакмын, дуслар. Шуңа күрә, әйдәгез бергәләп бу матур тапшыруны күзәтик. Киттек. Менә иң яратканым менә видеога төшәргә. Менә ник яратам инде. Бәйрәм белән хөрмәтле дуслар, Зифа Нагаеваның күркәм матур бәйрәме 65 яшь хатын-кызны әйтергә ярамый. Бер мужик та әйтә икән бит. Сораган сай, сиңа ничә яшьсең? 25. Икенче елда тагын 25. Ну ничек инде? Үткән елга 25 дип әйттем, бу елда 25. Ә мин ике төрле сөйләшмим дип әйтә ди. Бик матур каршы алды. Бик зур рәхмәт Зифага, Шайхнурга. Монда бит шәйләр әзер, тәмне пироглар пешереп алып килгәннәр. Шуңа күрә менә концертка әзерләнәбез хәзер, тәмле итеп шәй эчәбез дә Алла бирсә, җырларга чыгабыз. Хөрмәтле тамашачылар, Зифа апаның концертына әзерлек бик көчле бара. Без инде сәхнәбездә артистларыбыз үзләренең чыгышларына бик җитди әзерләнәләр. Һәм инде әйтергә кирәк, алар инде Зифа апаның иң көчле, иң матур, һәм инде аларны әллә нинди бөек күкләргә шидергән, үстергән Зифа апага рәхмәт сүзләре белән аның җырларын башкаралар, кабатлыйлар. Көтеп калабыз. Поверни камеру, Галиев. Саумысы? Привет, Роза, менә ничә еллар карап, 1 елла булдымы шушы мәдәният йортына кергән юк. Инде кайсы ишектән керәсең, кайсы ишектән чыгасың икән дә онытылган. Зифа апа өчен хәтта Рөстәм Галиев үзе килеп җиткән. Әлбәттә безнең Зифа апабыз бит легенда. Шуны мин аны чын күңелдән менә тәбрикләр өчен килеп җиттем. Зифа апа мәтә үз теләгем белән килдем мин. Мәйтәм Зифа апа, чөнки менә бүген именно лаеклы халык артистын алды ул. Лаеклы халык артистын алды. Һәм Рөстәм әйтергә кирәк, халык сүзе һәрбер хәрефе баш хәрефтән язылса да дөрес булыр, әйме? Әлбәттә, шуның өчен рәхмәт. Хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Әйдәгез, әйе, дөрес аңладыгыз. Мин нәкъ сәхнәләрдән сезне сәхнә артына алып барам үзем белән. Яратабыз бит инде шул сәхнә артын карарга, әйме? Сер итеп кенә тапшыруында гына бар бит ул безнең сәхнә артындагы иң матур, иң кабатланмас эксклюзив кадрлар. Хөрмәтле тамашачылар, гадәттәгечә сәхнәбездә шаулап, гөрләп репетициялар бара. Бүген инде Зифа апаның иң якын, кадерле кешеләре, аның җырчылары, аны котларга дип иң матур җырларны сөйләп килгәннәр һәм инде берсе артыннан берсе чиратлашып үзләренең җырларын кабатлыйлар. Күңелле репетиция мизгелләре сезгә, дусларым. Ниһаять, хөрмәтле дуслар, мин сезгә әйтеп киттем, мин бүген бәләкәй генә имтихан тотам, чөнки мин 15 ел элек үземнең авылымда Юлдаш радиосын тыңлап, бу нинди сихри көчкә ия тавыш сөйлим икән. Нишләп мин бу апа эфирга чыккач, аеруча бер шундый яктык хисләр кичерәм, миңа көчләр кирип китә, эшләремне башкаруда җиңеллек тоям икән дип сокланып, горурланып, яратып яшәгән Зифа апам белән бүген мин очраштым сер итеп кенә тапшыруында. Шуңа күрә Зифа апа, сезгә хәерле кичләр, уңышлар бүгенге шушындый җаваплы матур концертыгызда һәм сер итеп кенә тапшыруы форсаттан файдаланып котлыйк әле сезне шушындый матур халык исеме алуыгыз белән Башкортстан Республикасының халык артисты Зифа Нагаева булуыгыз белән сезне тәбрик итәбез.
Ничек хәлләр, кәефләр? Ой, дулкынлануның шиге юк. Бөтен менә һәрбер күзәнәгем тулышып, бөтен җырчыларым белән көтәбез сәгать минутын башлангычын. Рәхмәт сер итеп кенә тапшыруына. Мин уйлыйм инде бу концертның бөтен булган сәхнә алдын, сәхнә арты тормышларын һәр даим бөтен җирдә тукталышта булып, Роза, синең теләктә, җегетләр белән берлектә сез матур итеп халыкка тагында кемнәрдер инде сәбәпләр белән килеп өлгәшәлмәгән җиренә җиткереп күрсәтерсез дип уйлыйм. Ай, безгә Аллаһ Тәгалә куәт бир, көч бир, безгә хәерле юл телә, безгә матур теләкләрдә кал. Ә сезгә инде матур итеп эшләргә, миннән генә түгел, минем артистларым белән бергә канәгать калырга булсын. Афарин, афарин, афарин. Ой, самысыз хәерле кичләр. Безнең монда берсеннән-берсе сылу кызларыбыз, биючеләрбез Фәрзәлия Ибрагимова һәм Алина. Ничек кәефләр? Сез бүген Фәрзәлия биисез дә һәм җырлыйсыз да дип ишеттем. Әйе, биебез дә, җырлыйбыз да. Күптән Менә Алина белән чыгабыз. Башкортстан җырында. хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Гөлшат Арсланова була, дуслар. Шулай ук танылган җырчыбыз Гөлшат ханым. Бик карап торам, монда бик күп аппаратура, проводлар, монда тагын инде язулар. Сез бүген нинди бурыч үтәсез? Гомумән Зифа апаның концертында. Зифа апаның чыкканын көтеп торам. Дулкынланып, беренче җырларын аны әзрәк кенә телефонга төшерәм дип. Зифа апага мин зур рәхмәтләрем белән эчтән генә шундый зур рәхмәтләремне әйтәм. Мине олы сәхнәгә чыгарган кеше ул. Бүген бит әле менә укытучылар көне, аны укытучылар көне белән котлыйсым килә аңа. Исәнлек, саулык, тагы матур җырлар иҗат итсен. Безгә җырларга язсын дип шул җырларны. Эй, яратам инде мин аны шулай. Ул һәрвакыт концертта алып баручы, һәрвакыт башланыр алдыннан 1-2 генә минут кала киләм мин аңа. Дулкыннан инде әзрәк ачу да киләдер, бәлки кисәдә күрсәтми торган яраткан Җавит абый Шакиров. Хәерле кичләр. Хәерле кич. 35 ел сәхнәдә күпме генә концертлар, күпме генә кичәләр, юбилейлар алып барган юк. Әмма ләкин артистта була торган мандраж ул һаман да бар. Чөнки тамашачыга хөрмәт менә шул. Чөнки чыгып, яра, ни булса да сөйләсәм дә ярар әле дип түгел, менә уйланып шулай йөргән чак. Шундый моментка туры килдегез. Бүген бәйрәм. Тегендә Зифа борчыла, монда мин, башкалар рәхәтләнеп шаярып чәй ичәләр. Һәм без йөрибез сәхнә артында бөтен кызыклы мизгелләрне төшереп өлгерергә тырышып. Җавит абый, сез бит инде шедевраль, мин беләм. Зифа апа турында әле шигырь 4 еллык кына килеп чыкмадым, я булмаса 2 еллык. Юк, мин чыннан да язсам бит инде болай гына яза торган кеше түгел. Мин аңа бүген иң кадерле беренче тапкыр шигырьләр җыентыгымны бүләк итәргә җыенам. Аллага шөкер, менә әле теге атнада гына китабым дөнья күрде. Instagram дуслар минем шигырьләремне укып, миңа комментарийлар язып, шатландырып, дәртләндереп, куандырып тордылар, күтәрделәр. Хәзер инде ничек җыгылмый гына бик каты бәрелми генә тегеннән төшәргә кирәк. Шуны җайлыйм. Шуңа күрә Аллага шөкер. Язарбыз. Чөнки Зифа да үзе бик талантлы, ул инде һәр вакыттагыча дәртләндереп тора, мине шатландырып тора, куандырып тора. Яз Җавит, каләмең матур, була синнән, бөтен нәрсәдә кулыннан килә ди. Шуңа күрә Аллага шөкер. Менә шулай инде дуслар, бигрәк тә концерт башланырга санаулы 1-2 кенә минут кала сәхнә арты гүжи башлый, кемдер пәрдәләрне рәтли, кемдер утны төзәтә, кемдер радиосвязь белән элемтәгә чыга, оештыручылар белән сценаристлар, биючеләр барсы да дулкынланып, концерт башланырга әзерләнә башлый. Бу шундый күңелле, исәпләп торырга да, карап торырга да бу мөхиттә булу аеруча бер күңелгә шундый иҗади хисләр өстәп җибәрә дуслар. Һәм инде мин уйлыйм, сезгә дә без шушы әлеге сәхнә арты мизгелләрен һәм инде концерттагы бөтен матур, шагу, күңелле мизгелләрне бүләк итербез һәм сез кабул итеп алырсыз дигән теләктә калабыз дусларым. Шулай дип дуслар, мизгел сәгатьтә хәерле ниятә
Зифа Нагаеваның бик матур концерт кичәсе башланып китте. Сәхнәдә инде ул беренче чыгышын әлбәттә үзебезнең туган ягыбыз, үзенең мөкибән яратып яшәгән республикасы Башкортстаныбыз турында иҗат иткән җыры белән башлады ул бүгенге үзенең концерт программасын. Күңелле матур яллар сезгә, дусларым. Якын дустым, әйтергә кирәк, ахиретем. Без аның белән бик матур җырлар иҗат иттек. Бик күп җырларыбызны халык тамашачы яратып кабул итте. Менә шушы юбилеена да без инде ашкынып килдек. Аңа шуны гына телисем килә, сәламәт булсын иде. Исән сау булып, тагыдагын үзенең матур җырлары белән безне, тамашачыларыбызны сөендерсен. Без аны бик яратабыз. Татарстан тамашачысы бик ярата. Шулай ук бик ярата безнең артистларыбыз. Миңа калса, аның җырын җырламаган кеше юктыр. Җырламаган артист юктыр. Шуңа күрә мин бик горурланам. Минем шундый дустым бар. Зифа шикелле, талантлы, кешелекле. Ул әле искиткеч кешелекле кеше, ярдәмчел. Шуңа күрә дәген мин бүген монда аның белән аның шатлыкларын уртаклашырга дип килдем. Алтын туйлап күлмәкләр киярбез әле, картайды матур яшәдек диярбез әле. Зифа апа, мин инде бүген чын күңелдән сезне рәхәтләнеп мактыйсым килә. Сез аңа чөнки лаек, сез күптәннән халык мәхәббәтен, безнең бүтән җырчыларыбызның ихтирамын, хөрмәтен яулаган шедевр шәхесез, уникаль кешесез. Менә җырларыгызны иҗат итү шул тиклем тизлек белән сезнең барлыкка килә, әйме? Әйе, безнең күп композиторлар, безнең күп шагыйрәләр, әйме, иҗат итүчеләр, әмма дә ләкин менә вакыт буенча миңа калса сезгә әле өлгергән, сезгә тиң кешеләр юк. Ничәдер сәгать ишендә шул җырчының бүтән күңел халәтен аңлап тоеп, шул җырчыны күкләргә чия торган җырларны ничек иҗат итеп була ул? Үзләрен өйрәнергә кирәк. Күңелләрен өйрәнергә кирәк. Җырчыга заказ өчен җыр язып бирдем дип түгел. Җырчы ул халәтен халыкка җиткерер өчен миңа җиткерерлек итеп аңлатырга тиеш. Ашарга тиеш миңа синең тапшыруыңдагы кебек сер итеп калмаслык иттереп, миңа ашарга тиеш күңелен. Мин ул күңелне биклим йөрәгемә, ояткысын башыма салам да, шушы уйлар мине куәт биреп, көч биреп йөртә дә, һәм инде таңнарда минем, әлбәттә мин гел таңнарда язам, җырлар булып туа. Безнең йөрәкләрдән йөрәкләргә күперләр салына. Әгәр мин ул җырчының күңел таләбенә тиң була алмасам, аның кичерешләрен аңламасам, без ничек халыкка барып җитәләбез? Без ике бер бүтән булып, шушы күңелне халыкка итеп бирәбез һәм кайта авызларын җимешләр итеп җырчыларым белән бергә җыябыз. Бәхет шунда. Хөрмәтле дуслар, монда бик концертыбыз кызганнан-кыза бара бит әле. Әле нишәптер җау итәбе яулыклар бәйләп куйды. Ул яулык Зифа апаныкы. Нәрсәләр күрсәтер микән, нәрсәләр сөйләр микән? Һәр вакыттагыча җау итәбенеке бит инде ул кызык булыр, мәзәк булыр. Монда гомумән дуслар бик рәхәт сәхнә артында, бик күңелле. Татарстанның халык артисты Зөфәр Билалов һәм Зәйнәп Фәрхетдинова. Нихәл җаныем. Үбә! Җәвиз Закиров, Фәрхетдинов. Зөфәр Билалов. Кайчан башланды сезнең беренче иҗади бәйләнешләр, мөнәсәбәтләр Зифа апа белән? Иҗат юлының беренче елларында ук булмаса да, 95-96-ларда мин Зифа апаның ничектер ишетеп алдым да, Шәрик дуслары дигән җыры бар иде. Мен әзрәк сүзләр үзгәрттем дә, инде рөхсәт сорап, Казан дуслары, Уфа дуслары дип шулай үзгәртеп җырладым. Һәм шуннан инде безнең гомерләр заявылмасын килеп чыкты 96 елда. Һәм менә шулай итеп инде без шул еллардан башлап иҗади илемдә дә яшибез, дуэтлар, яңа Зәйнәпкә бигрәк тә
әйтеп үтәргә кирәк, матур җырлар иҗат итте, аны ишетеп белә Уфа тамашачылары да, Казан тамашачылары да. Безнең иҗат илемдә тыгыз булды, шул елларда башланды һәм тагын да дәвам итсен дип теләп калам. Уңышлар Зифа ханыма, уңышлар сезгә. Hürmetli dostlar, sahnelerimizde bigreklerde indi matur yamlı görünüş. Zifa apanın onuğu anın yanaşasında basıp tıra hamid elbette. Zifa Vali kızı özünün onuğuna maksus icad etken çürün Safiyamını başkara. Şul teklim kuzatip durulları da rahat dostlar. İndi neneylerimiz, evilerimiz sen sağ olsun. Onuklarımız sağ selamet bulup tavfikla bulup üstünler. Hem onlar arasında her vakit şunday sıklanğış matır жылы münasebetler gene hüküm sürsünler degen dilekte kalamıyoruz. Бик кызыклы миңа шундый да шәхеснең кызы ниндирәк холыклы икән, әнисенә ошаганмы икән ул, кайсы яклары белән айрыша әнисенә тартыла икән. Әйдәгез эшләрне сорап китегез, Светлана, менә шунап та үзегез әйтеп китегез әле. Без инде Зифа апаның ниндирәк холыклы, ниндирәк кеше икәнен яхшы беләбез һәм бүген тапшыруыбыз барышында да без аны тагы да җиткерәбез тамашачыларга. Сез үзегез ошаганмы әнигезгә, кайсы якларыгыз белән сез әнигезгә айрыша ошагансыз? Ошаган әйберләр бик әз дисәм дә ярар. Сцена ошаган җирләр вообще юк. Иде инде, конечно, вещь воспитания, вещь маманыкы инде. Мин беләм, сез аның белән бик килешеп аралашасыз. Ул сезнең киңәшләрегезгә бик нык күңелен сала, тыңлыйсыз әйме? Мәсәлән, машина йөртергә права алырга да ныклап сез Зифа апаны өметләндергәнсез, дәртләндергәнсез, шулай бит? Шулай машинада йөрергә кирәк инде, тем более Зифа Нагаева булгач. Әниемә телим самый главный тазалык, озын гомерләр, ак бәхетләр үзе әйтмешли, безне шатландырып, бергәләп яшәргә язсын. Хөрмәтле тамашачылар, Зифа апа Нагаеваның концерты шул тиклем ямьле күңелле бара. Әлегесе вакытта сәхнәләребездә яшь танылган популяр җырчы Ранис Гаппасов шулай ук Зифа апа җыр иткән җырны матур итеп башкара. Яшәүнең ямнәрен, тәмнәрен белеп, сөеп яшәгез дигән шундый мәгънәләр салынган искиткеч матур җыр. Шул тиклем дә инде һәрбер җыры Зифа апаның күңелләргә үтеп кереп, тирән мәгънәле, көчле эчтәлекле, кабатланмас. Һәрбер җыры аерым бер бәләкәй тарих. Рәхмәт сезгә, Зифа апа, шундый җырларыгыз өчен. Мең яратабыз. Мең яшәгез, бик нык яратабыз. Зифа апага бик зур рәхмәт әйтәсем килә шундый моңлы җырлар өчен. Һәм инде аңа бар итек исәнлек саулык телисем килә һәм инде алдагы елларда шундый матур җырлар дәвам итсен, бергә шулай иҗат итәргә язсын. Иң мөһиме исәнлек саулык инде менә. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә чакырган өчен шундый матур бәйрәмгә. Мин бик яратам, бик хөрмәт итәм аны. Мен Зифа апаның җырларын җырлыйм, аның миңа калса Зифа апаның җырларын җырламаган бер генә артист та юктыр ул. Әйтәләр бит, әгәр дә син Зифа Нагаеваның җырын башкармыйсың икән, димәк син артист түгел дигән кебек. Шуңа күрә үзен яраткан, хөрмәт иткән җырчыда, артистта Зифа Нагаеваның бер генә булса да җыры булырга тиештер дип уйлыйм. Чөнки ул һәрбер артистка индивидуаль мөнәсәбәттә яза. Язам әле кемгә булса да булыр дип түгел, индивидуаль мөнәсәбәттә яза. Шуңа күрә Зифа апага рәхмәтлемен. Әле Зифа апа безнең җырлар, сезнең белән безнең җырлар җырланмаган. Миңа калса әле сез иҗат иткән матур җырларны матур сәхнәләрдә башкарырга туры килер дигән зур өметтә калам. Бик горурланам, бик сокланам һәм сезнең белән дус булуыбызга әлбәттә мин кинәнеп яшим. Рәхмәт Зифа апа, барысы өчен дә яратам. Зифа апаның җыры ничек туа ул? Әйдәле менә бер җыр туу тарихыңны сөйләп китегез әле безнең тамашачыларга. Сез бит инде аны иң беренче тыңлаучы, иң беренче ишетүче, иң беренче күрүче ничек барлыкка килә ул? Ничек туа ул җыр? Аны сөйләп тә бетерлек түгел бит инде. Үзе генә белә инде ул ничек туганын. Ну, беренче җырларының
sözlerin işitip mine okulları ben işte hayran kalam endi. Ben her vakit onun icadının aldından yürügeç bu yerin heybet bula dep şulay dep silahı alabız endi. Тәүлекнең кайсы вакытында барырга килә ул җырлар күбесенчә? Oy, tünne indi tünne. Әтәш кышкырганда да күбрәк. Карап торабыз да Зифа апаны сәхнә артында да, сәхнәдә дә, гомумән Instagram челтәрләрендә дә. Шул хәтлек уңган, шул хәтлек булган, шул хәтлек тыңгысыз арып китмисезме Шайхинур абый? Тырышам инде, тырышам йөгерәм. Уңганлыгы җитәрлек. Арттырырга тырыша, но бирешмәйм. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Туган тел телеканалының генераль директоры Вахитов Азат Галинур улы. Әйтергә кирәк, бүген ул Зифа апа Нагаеваның концертында чыгыш ясады. Нәкъ үзе иҗат итеп, үзе язган сүзләргә Зифа апа көй иҗат иткән, җырларны башкарды ул бүген. Шулай бит, мин алгышмыйммы? Hayır, Зифа апаның сүзләре музыка минеке, а җыр безнеке. Зифа апага телем әлегедәй шибәр, әлегедәй матур, әлегедәй якты йөзле кеше бул алга елларда булсын. Иҗади чишмәләре күпереп торсын. Шатлыкларны бүлик, кайгыларга тузик, туганлыкның бердәлекнең кадерләрен белик. Шушы җырым белән сәхнәләргә мендем мин. Шушы җыр мине сәхнәләргә алып Шушы җырның композиторы, язучысы нәкъ Зифа апа Нагаева. Шушы җыр белән әлбәттә мин бик күп еллар гастрольләр, әлбәттә шушы җыр аркылы минем Ләйләм табылды. Шуның өчен шушы җырым аркылы без зур сәхнәләргә мендек һәм бик күп матур җырларын Зифа апаның җырладык, җырлыйбыз һәм җырлаячакбыз Алла берсә. Зифа Валиевнаның менә чын күңелдән тәбриклисем килә әле бүгенге көндә. Аның менә иң дә лаеклы, матур, тулы, именно халык артисты исемен яулавы белән. Ул менә именно бөтен җимеше менә әле көзмәле әлбәттә имән. Аның тормышының да көзмәле. Шуннан да бөтен урожайны әле урып алган чак, бөтен җырларның, бөтен байлыкны әлбәттә менә хәзер рәхәтләнеп шушы урган җимешләрнең, татлы җимешләрнең тәмен татып карый. Ул бик матур исемгә лаек булды. Ул заслуженный исемгә. Зифа апа, без сезне чын күңелдән шушы матур исемегез белән тәбриклибез. Ришат Галиханов, ничә еллар дәврендә хәзер инде Зифа апа белән иҗат итәсезме? Кеше буларак та бар яклап та ошыклап беткәнсездер инде, әйме? Сәхнәдә дә, сәхнә артында да, сәхнә артындагы Зифа Нагаевны сөйләп китегез әле безгә. Бик тыйнак, шундый аның нәрсә әйтә, менә өйрәтә безне, менә шулай тормышка бик күп өйрәтте. Тек сәхнәдә түгел, тормышта да алардан үрнәк алабыз инде. Үзен ул мин кырыслыгым да бар ди. Усаллыгы, кырыслыгы бармы? Вакыты белән булып ала инде. Мәдрәкне тәртип тота, тәртип. Менә группада, бригадада бергә йөргәндә инде тәртип бозалашлар инде. Кырыс булып куя. Кызган чагында узак кызулыгы барамы? Бик узакка сузыламы? Әйтә дә бетә. Һәм инде сезнең Зифа апага яңгыратырга теләгән теләкләрегез. Иң мөһиме исәнлек, саулык. Исәнлек, саулык. Тагын күп еллар 65-70 көндә 80 яшендә һәм дальше дигәндәй юбилейлар үткәреп торга булсын, һәм инде иҗади уңышлар, тагын матур эчтәлекле, мәгънәле җырлар көтәбез Зифа ападан. Тазалык, күп тазалык, озын гомерләр, бала шатлыклары, үзе шатланып яшәсен. Зифа апаны без яратабыз. Концертларына йөрибез. Аның иҗады, сүзләре матур итеп, шигырь язулары безгә бик ошый. Зифа апаны бик яратабыз, аның җырларын, үзен шигырь әйтергә инде нык матур яратып тыңлыйбыз, карыйбыз, шулай концертларына йөрибез, Аллага шөкер. Аңарга озын гомерләр, шулай итеп җырларын иҗат итеп торсын. Уңышлар, исәнлек, саулык. Зифа апа белән
бер тирәләрдә үстек. Арабыз әле күпме түгел. Бер авылда дисәң була, бер мәктәптә укып. Шулай без Зифа апа белән горурланабыз, шатланабыз. Ул безнең апабыз, иң яраткан апаларыбызның берсе. Уга инде зур иҗади уңышлар, сәламәтлек теләйбез. Безне шулай шатландырып, һәр вакытта матур йырдары белән куандырып торган. Зифа апа, без сезне котлыйбыз. Зифа апа, сык әле монда үзеңне котлайм әле, кил. Dur рәхмәт булганыңа, һау бул, бар бул, бай бул. Мәңге моңың һүнмәһен, һүрелмәһен, ошо гөлләмәләр һинең өчен. Идел менә әйтеп китегез әле, сезнең нәнәегез Зифа ханым бит инде, шундый легендар шәхес. Өйдә нинди нәнәй ул? Заботливая, она трудолюбивая очень. Всегда готова помочь, но мы ей тоже помогаем. Без инде Instagram шелтәрләренә күрсәтеп торабыз. Оныклары килгән саен, эй, әзерли, пешерә. Зифа апа, шул хәтлек бөтен күңеле белән яратып оныкларын, аларын шул хәтлек тәрбияли, сыйлый. Менә идел әйтеп китегез әле, нәнәегез әзерләгән кайсы ризык сезгә аеруча тәмле? Шашлык. Шашлык булды дуслар, мен инде көткәнем. Я пилмән дип, я өчпишмак дип, менә бит Зифа ханым шашлыкны да бик яхшы әзерли икән. Юлия, сез инде әлбәттә килен буларак аймы, кайнанагыз турында нәрсә сөйләп китер идегез? Ниндирәк кайнана ул? Очень добрая, хорошая, очень веселая. С нами на одной волне, с ней очень интересно послушать ее, рассказать что-то самой. Я желаю ей счастья, здоровья, долгих лет жизни. Самое главное – здоровья, творческих успехов во всех начинаниях. И пусть всегда остается такой же красивой, доброй, творческой. Нәрсәләр тоясыз бүген? Нинди хисләр кичерәсез? Зифа апага нәрсәләр әйтәсегез килә? Микрофон сезгә. Шул тиклем бәхетлемен бүген ошо кисәлә катнашканыма. Чөнки бына күптән күрмәгән дусларым менән бергә очраштым. Зифа апайның моң дөньяһына сумдым. Һәрбер ярын йотлыгып тыңланым. Минең өчен иҗат иткән әсә ярын ила-ила яңа йырлап сыктым. Шул тиклем хөрмәт итәм. Киләсәктә лә бергә иҗат итәргә язган. Матур итеп яңа йырдар, яңа асыштар булыр дип ышанам. Алла бирһә. Зифа апайга итәнлек, һаулык, озын гомер. Дөньялар имен булып, матур итеп иҗат итеп, һүнмәһен, һүрелмәһен, корымаһын. Жырларыгыз сезнең искиткеч, иштәлекле, мәгънәле, көчләйме? Бит Зифа апа, сез сөйләмегез белән дә кешене давалый аласыз. Мен шәхсән үземдә аны сизеп туеп, ничә канатланганымны сезнең сөйләмегезне генә ишетеп әле ул вакытта радио 2 дулкыннары ашада шушы энергияны тоя идем, менә сез үзегезнең сөйләмегездән үзегез ләззәт аласызмы? Мин үземнең сөйләмгә хайран да калмыйм, аптырамыйм да, мин берәр әйберне күрсәм, сөйли башлыйм икән, үзем сөйләгән вакытта уйлыйм, моның газагына барып чыгармын микән дип. Һәм инде дуслар, сер итеп кенә әйтәм, Юлдаш радиосында озак еллар дәврендә Зифа апа эшләде. Әле булса күңелем килешә алмый аның шуннан китүеннән. Әле булса күңелем, колагым шушы Зифа апаның тавышы килеп чыксын әйдимен. Менә радиода эшләү нәкъ шундый сөйләмгә өйрәтте. Анда бер өтереңдә кабатланырга тиеш түгел. Тукталышларында, тыналышында, тукталышларында җөмләләр кабатланырга. Анда бит монтаж юк. Анда туры эфир. Туры эфирдә синең җөмләңне башың алдан җөмләңне төзегәндә күңелең артыннан куып барып, күп тутарга тиеш. Әгәр бер генә сүздә килеп яки кабатласаң, син инде чык, утырма микрофон алдында. Менә миңа 20 елдан ашу тәҗрибә биргән радио хезмәтемдәге шушы рәхмәтлемен. Бар булган сәләтне дә үстерергә бит нидер тәргеш булырга тиеш. Шуңа күрә бәхетлемен ул яктан. Әйтергә кирәк, Зифа апа, сезнең артан күзәтеп торганнар, һәм сез дә моның турында ачык әйтеп сөйләгәнегез булды. Бернинди сценарийсыз, бернинди туктауларсыз сез бит эфирлар алып барырга да шундый көчкә ия ханым. Ничек ул Худайдан киләме ул менә шул минутларда сүзләр? Ул сүзләрне бит инде һавага сөйлим дип утырмыйсың. Менә кешеләр белән аралашасың, кешене күрәсең дә, аның җанына, күңеленә кирип аламы, юкмы дисең дә, һәм шунда сөйләмең ачыла икән, шул кешеләр белән
шул кадәрле якынлашып, аның булмышына, халәтенә, аның күңел халәтенә, аның тирәнлегенә керә алсаң, сүзләр үзеннән үзе куера, ул җыр да шулай туа, үзеннән үзе китәләр алар. Шуңа сәйлән кебек тезеләләр, төймә булып түгеләләр. Менә шулай итеп яшим мин халык өчен. Бу үзләре биюче, үзләре җырчыларга сорау бирер алдыннан бийсе килә башлады. Денисның сәхнәдә ничек иттереп көй башланды. Мин әйтәм, Денис җырның сүзләрен онытып биргә генә тотынмаса ярар дип теләп тордым Денис синең өчен. Шалбарлар исән сау, костюм нормальнымы? Аллага шөкер. Гомумән Зифа апаның җырын сез дә репертуарыгызга алып, инде хәзер ничә ел башкарасыз? Бу җырга 4 ел була дип уйлыйм, ләкин әле безнең тагында проектлар бар. Зифа апага озын гомерләр телибез. Исәнлек самое главное. Тагында күп итеп матур җырлар язырга язсын Алла бирсә, илһам бирсен, илһам килсен. Кемдер залда утыра, кемдер әзерләнә, кемдер менә чәчәкләр бүләк итәрә килгән Хәмидә. Ниһаять Зифа апаның кияве Рөстәм, кызы София белән хәерле кичләр сезгә, Рөстәм. Сезгә бит инде Зифа ханым русчалатып әйткәндә чөшче булаймы? Әби дип дәшәсезме, әни дип дәшәсезме гомумән тормышта? Конечно, не. Хәзер уже как бы 6 ел китте, как эне булды инде икән. Әйдә инде безгә бөтен серләрне аш син, Рөстәм. Ниндирәк әби икән ул сезнең өчен? Әйбәт, матур, веселый инде. Каждый день разный. Без ул марта, мин марта туган көннәр. Балыклар инде. Үзегезнең әбиегезгә бүгенге көндә нинди теләкләр җиткерер идегез кияү буларак? Бәхет инде. Долгих лет счастья, здоровья самое главное. Шул. Кыз бала җыры бик үзенчәлекле итеп туган бугаймы? Зифа апага бер кич көне шылтыраттым, Гөлназ китәргә тора Казанга. Шуннан соң мин әйтәм, Зифа апа шул хәтле күңелгә авыр, Гөлназ китәргә тора, әйтәм, укырга. Кыз баланың күңелен китмәгез дигән менә шундыйрак җыр язып бирмәссез микән дигәч, Зифа апа хәзер сөйләштек, икәү җылап сөйләшәбез телефоннан. 1-2 сәгать үткәннән соң Зифа апа шылтырата һәм җырлый алмый да, сөйли алмый да, тик җылый гына. Лилия җырлый алмыйм да, сөйли алмыйм да, шул хәтле матур җыр туды ди, һәм ул җырлый тора. Мин монда җылый торам, уксы бетәбез без аның белән шушлай. Һәрбер җырыбызны шушлай Зифа апа безгә иҗат итеп бирә. Рәхмәт аңа. Иҗат шешмәсен, мәңге саекмасын. Таза исән булсын Зифа апабыз. Яратабыз, хөрмәт итәбез. Хөрмәтебез шиксез. Озак яшәсен, иҗаты озак булсын Зифаның. Мин аны һәр вакытта да әйтәм. Әйткәндәй, ул мин уйлап тапкан әйбер. Безнең башкортыбызның Пахмутовасы. Давно слежу за ней, очень нравится. Сегодня поняла, что каждая песня ее шедевр. Молодец. Огромных ей творческих успехов, чтобы она долго-долго нас всех радовала. Зифа апайның матурлыгына, яшьлегенә шул тиклем сокланам, шул тиклем матур. Безгә дә шундый картлык булсын. Аның бик күп яхшы җырлары бар, бик күп тагын аның потенциалы бар дип уйлыйм. Шуннарга күрә Алла бирсә, анарга озон гомерләр, исәнлек, саулык, ул тагын да безне үзенең иҗаты белән шатландырып торыр дип уйлап калам. Һәр вакыт иҗаты җимешле булһын, гомере озын булһын, бәхетле булһын. Катын-кыз бәхете теләйм, һаулык, сәламәтлек. Зифа апайга иҗади уңыштар, йырдарын яратабыз, тыңлайбыз. Тагыла яңа йырдар көтеп калабыз. Араны үзәргә эзләмә юлларын. Зифа апаның җырлары минең яшь чактан аның җырлары беренче урын алып тора. Күп җырлары хит ясады. Туй җырлары, туганнар булып калды. Аллага шөкер дигән җырлар инде көне-төне бүгенге көнгә хәтта радиодан яңгырай. Зифа апа, син молодец, син супер. Җырлап үткән тормышларының матур сүзләре дә киде. Зифа апа, менә әгәр дә теге хәзер бит инде шулай замана телендә түгәрәк төшереп, бүлеп, һәр өлкәне колесо жизненного баланса дип әйтәләр русчаемы теге. Ял, мәхәббәт, карьера, акча, сәяхәт. Миңа калса, сезнең менә шулар бөтенесе дә 10 балл
шкаласында сез килешәсез моның белән? Бик килешәм, чөнки график бар минем яши торган. Һәрбер сәгатьтән икенче кич белән ятканда мин икенче көнгә башта шуны эшләп, көнне тәмамларга тиешмен. Әгәр берсе генә дә килеп чыкмаса, һәрбер эшнең аннан кала көннәргә кала килә икән, димәк сез соңга каласың тормыштан. Шуңа күрә барысы да кирәк. Өлгерәлмәдем дигән чакларыгыз буламы алайда? Эшләр планлаштырып. Өлгерәлеп калсам ярар иде дим. Мин әгәр кинәт китеп барсам, минем әрнегәнем, әгәр мин үземдә булган әйберне биреп бетәлми китсәм, миңа бик үкенечле булыр дип куркам. Башка өлгерәлмәгән әйберем юк. Алар өлгерәлмәгәннәре торып торганнар да куркыныч түгел, куып тотып эшлим. Ә менә яшәп өлгереп үзеңне кирәк икәнеңне, кирәк булган мөмкинлегеңне чыгарып, таратып, халыкка бүлеп бетә алып китәлсәм ярар иде димен. Менә шул куркыта, бүтән әйбердә куркытмый, һәм сәламәтлек кирәк. Зифа енді ол әйтіп өттім сәхнеден де бетінде әлі аңа аналог жоқ. Әлі аның көп талантлы тумаған. Теге ғасырда да жоқ ол аның дәрежесіне өк барып жеткен. Жырында яза, өзі жырлы, өзі сөзінде яза бетінде ол бір темағана бір шундық тегірмен өзімде yazып берем деп жырны кетіріп те бере. Шоқ қатмалы, талантлы кіші. Гримеркада да бейбіз, сәхнә артында да бейбіз. Күңелләре рәхмәт инде Зифа апа шундый матур концерт оештырганың өчен күңелләрне яшәртеп, дәртләндереп, тулыландырып җибәргә торган концертларың өчен. Яшидек ишә. Илсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Һәрбер җыры ничектер үзе бер тарих, һәрбер җыры үз урынында. Мин күп җырладым дип әйтә алмыйм. Тик һәрбер җырланган җырым үз урынында һәм үз мәгънәсенә ничектер ия булды. Киләчәктә әле җырланмаган җырлар булсын иде. Чөнки мин күреп торам, Зифа ул туктала белми, ул туктамый. Ул һаман ниндидер иҗатта, эзләнүдә һәм ул табучы. Эзләнүчеләр күп ул, тырышучылар күп. Барысының да килеп чыкмый. Монысы инде Худайдан миңа калса. Әле аның иң язылмаган, иң матур җырлары алда кебек миңа калса. Халық композиторы Зифа Нагаеваның жырларын бик яратып башкарабыз. Менә Гүлшан икебез без бер төкләп җыелган бәхетне алып килдек якындан. Күптәннән күңелемдә бик тирәндә яшереп яткан хыялым иде зур сәхнәләргә чыгарга. Аңа минем зур рәхмәтләрем. Мин бит минең йөрәгемдә дөп кенә торылсын. Bizning ijodimizda Zifа апайның роле бик зур, чөнки безнең сәхнәгә күтәрелгән генә вакытта репертуарыбызда иң байыткан йырдары әлбәттә уныкы һәм иң халыкка үткән йырдары уныкы. Без пенсияга чыккансы йырдар иҗат иттен дә иттен. Шулай гөрләшеп дуслар торсын көләшеп, һәрбер пайтын үзе бәйрәм сүзләре бетми сөйләшеп. Җыр язганда инде менә сүзендә, җырында бергә яза. Мен шунырга алып торган идем. Яңадан яңа җырлар языр, язачак. Чөнки аның көннән көн ниндидер яңа үзгәрешләр кертә. Шуңа иҗади уңышлар телим. Сау сәламәт булсын. Бәхетле булсын. Шайхунур абый, Зифа апага бүген нинди 3 киңәш бирер идегез? Сабырлык берелим я. Ул бит тыңгысыз. Ул уганлыгы белән мине йөгертә. Үзе тыңгысыз. Һәр вакыт бер уйлап чыгарып тора. Сабырлык берсә бит. Шуннан соң тыңгысызлыгы белән бергә кушып, әзрәк кенә үзе турында уйласа иде. Үзе турында уйламай ул. Ул артистлар турында уйлай. Ул җырлары турында, моңнары турында уйлап, кайрак калып, мине кайрак калдыра, үзе дә кайрак калып йөри шуңа. Әлдә син бар әле дустым, әлдә син дустым. Зифа ханымда кеше буларак, дус буларак әйме, аеруча кайсы сыйфатлары аның сезне сокландыра? Doğruluk. Ул үзенең достына бер кашанда сүз сидерттермәс, якылар. Ничек кенә булса да, синең ялгышлыгың булса да, шуңа ниндидер вуаль гына булса да каплап куяр. Әйтәләр бит фәрештә канатын каплап тора дип. Менә Зифа ул фәрештә кебек дус. Ул канаты белән сине каплар,
Akılar seni. Nindi dilekler diler idim. İcatdaşıma, dostuma, ahiretime, sirdeşime, şu hadli yakın kişime. Elbette sağlıklar. Sağlıkka doyanıp yaşayan uzak yıllar. Kim o sizin için Zifan Agayeva? Zifan Agayeva benim için dosta, gaile dostu da, ijatdaş dostum da, yaxşı kişi de, hem 40 yıl boyuna dost olmasan bir-birge yaşap olmaz edi. Zifaga men tilek dileyim, onun ijat mağa sönmesin. Ol balalarından, ılıklarından, turmuş iptaşından, yakınlarından yaxşı sözler hem yaxşı dilekler matur yaşasınlar. Yürek kanatı ayrıldı, aralar ayrıldı. Анын жырлары менің үшін гимн кебек, жизненный гимн кебек. Әти йөрәгенең жыры, күзгә күз карашы, рәхмәт сиңа. Балаларга карап яшәрик, оныкларга карап яңарик. Шул кадәрле Зифа кебек беренчедән жырның сүзләрен язучылар, икенчедән көйен язучылар бик сирәк. Без инде аны үзебезнең татар дөньясының, башкорт халкының бердән-бер пах мотивасы дип әйтәбез. Үзебезнең арада менә шундый сүзләр йөри. Шуннан да Зифаны бик яраталар. Кайда гына барса да. Менә без дә кая гына барсак та Зифаның җырларын сорап хәтта җырлаталар. Шуннан да Зифага бүгенге көндә иң зур теләк сау сәламәт булсын. Зифаның якыннары исән сау булсыннар, яраткан кешеләре. Һәм барыбыз да дөньялар имин булып, илләребез тыныч булып, барыбыз да исән сау булып, әле узак еллар үзебезнең халкыбызны менә шушылай иттереп җыр-моң белән тәрбияләп, рухи байлык биреп, узак еллар яшәсәк иде. Зифаны яратабыз, хөрмәт итәбез, шулай аралашып яшәргә язсын, иҗади уңышлар, гаилә бәхете, оныклар бәхете, күңел тынычлыгы һәм инде иҗаты бер кайчан да тукталмасын. Ул шундый кеше, тик тора торган кеше түгел, андый кеше туктаса, ул инде аннан кире белмим аны тиз генә урыннан кузгатып җибәрү бик авыр булачак. Шуңа күрә менә ничек бүгенге халәтен инде менә шулай булып калсын. Сәламәтлек аңа, сәламәтлек. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге шушындый матур күңелле репортажыбызны нәкъ Зифа апаның үзенең иҗат иткән җырларындагы иң көчле сүзләр белән тәмамлыйсы килә. Гомерләр заяга узмасын. Күңелләр 17-дә, йөрәкләр 18-дә. Һәр вакытларның тәмен, ямен табып, бер генә вакыт була. Һәр мизгелнең, һәр вакыт ләззәтен тоеп яшәргә сезгә Ходаем насыйп итсен. Мин тапшырны әзерләп алып баручы Роза Хайруллина Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыру сезгә һәр вакыт изге теләкләрдә кала. Киләсе матур очрашларга тиклем сау сәламәт булыгыз дусларым. Шыйрышыклар бик күбәйде димәгез, күзгеләргә карамасам күренми. Күңел 17-дә, йөрәк 18-дә, гомер үткәнлеге сизелми.